Сәлем, барыгызга да хөрмәтле телевизор караучылар. Без өйдә тапшыру менә башланып китте. Ул туры эфирда, онлайн режимда. Бүгенге тапшыруның алып баручылары мин Айгөл Нәбиуллина һәм минем хезмәттәшем Фәнил Ваккасов. Фәнил, хәерле кичләр. Фәнил, хәерле кичләр. Айгөл, хәерле кичләр. Без өйдә, Айгөл студияда, без өйдә. Әлбәттә, безнең тапшыруның кунаклары бар. Алар белән сезне таныштырып китим әле. Игълан итим аларны. Татар эстрадасының иң сөйкемле, ягымлы, матур иҗади гаиләсе Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем. Хәерле кичләр. Ассаламу алейкум, хәерле кичләр. Һәм инде шулай ук менә бик матур моңлы, тавышлы сәнгатебезнең танылган җырчысы Илшат Вәлиев. Сәлам, Илшат. Сәлам барыгызга. Без өйдә тапшыруында без әлбәттә инде өйдә безнең ниләр бара, нәрсәләр белән янып яшибез, бөтенесе турында аралашачакбыз бүген. Һәм безнең инде төп тема әлбәттә ул самоизоляция. Без менә һәммәбез дә хәзерге вакытта өйдә утырабыз. Самоизоляциянең татарчасы ничек була? Кем беренче әйтер микән? Үз изоляция. Үз изоляция. Фәнил әйтте инде. Менә сезнең һәммәгезгә дә беренче сораубыз шундыйрак. Өйдә тормышлар ничек бара? Самоизоляцияга ияләштегезме инде? Иң беренче Илшаттан сорыйк әле менә шул сорауны. Сәлам дуслар. Дөресен генә әйткәндә мин чыгып качтым бүген өйдән. Алай эшләмә, Илшат, кешегә кычкырма, алай дип. Шунында исә инде чыгып качтым түгел, мин теге шундый кешеләр бар бит, кайберләре эшли барыбер, эшкә йөри, миңа да эшкә йөрергә туры килә. Минем специальный рөхсәтем, справкам бар. Шуңа күрә мин монда мәдәният йортына килә алам. Һәм сезнең белән өйдән түгел, үземнең менә шундый бүлмәдән аралаша алам. Димәк, син мәдәният йортында эшлисең, әйме? Мин Казан читендә, Яшелүзән районында бер кечкенә мәдәният йортында эшлим. Шунда минем бәләки генә студиям, шунда иҗат итәргә, аралашырга мөмкинчелек бар. Илшат, менә синең артыңда теге бер ут янып тора, ул теге милицейский машинаның маячогы түгел микән? Синең артыңдан килгәннәр теге справка дөрес булмаган ахрысы. Чынында исә монда сәхнә, мин сәхнәдә утырам. Бу ни, сәхнәнең нәрсәсе? Затнигы. Махсус ситамызга кушып куйган теге бәйрәмчә булсын дип. Син анда кем булып эшлисең соң, Илшат? Мин монда гади генә рәвештә үземнең бәләки генә студиягә бер бүлмә арендовать итәргә дип кенә килгән идем. Шундый тәкъдим килде, безнең мәдәният йортының директоры юк, безгә эшкә генә кирмисеңме дип тәкъдим иттеләр дә, мин шунда теге үзем арендага акча түләгәнче киресенчә үзем акча алып эшләргә булдым, шунда калдым, жайлы үй кырыенда гына. Гафу, иптәш директор, сезнең әтиегезнең исеме ничек була соң? Илшат Камибич дип дәшергә сезгә булай булгач. Илгиз улы. Илшат Илгизович булып чыга инде. Директорлар ашлай дип дәшкән. Инде әйтергә кирәк, Илшат бик удачный килгән булган бу мәдәният йортына. Ул вакытта алда көненә директор эштән киткән булган. Шундый туры килде инде. Теге элек-электә мин үзем өйдә иҗат итәдем, теге үземнең бәләки генә студия бар иде. Бер бүлмәне шуңа тулы бер бүлмәне тоталырым. Инде балалар үскәч, ике баланы ике бүлмәгә ничектер расселәйтергә кирәк, бүлмәне бушатырга кирәк дип берәр инде үземә кичкенә генә берәр каморка кебек студияга бүлмә эзләп чыгып киткән идем. Менә шу үзебезнең үй кырыенда гына, якын гына мәдәният йортында буш урын таптым да үземә. Менә шунда төпләндем, жайлы. Аңлашылды, Илшат, синең самоизоляция вакытында күбрәк эш урынында утырганың аңладык, тагын өйдәгеләрен дә сөйләп китерсең, әмма ләкин без инде Салават белән Гүзәлемгә күчик әле. Менә аларның самоизоляция, үз изоляция тормышы ничек бара микән? Салават, Гүзәлем. Бездә бик күңелле, Аллага шөкер, алай моңаеп утырган чаклар булмады әле, нәрсә эшлик микән дип, чөнки безнең бит инде бәләкәй бала, ул безгә тик утырырга бирми. Ул безне тонуста тота. Соң ятабыз, иртә уянабыз шундый бер формада. Әле менә хәзер дә ул безнең яныбызда агызып куйдым мультфильмнар теге безгә комачауламасын өчен инде. Ул сезгә кайнар сәлам әйтә. Без өйдә заставкасын куйганда, Мәдинә кызы булай тирек карап тора, чөнки сезнең заставкагыз цеплет.
Uялмаса безнең эфирга да кертегез инде кызыгызна кунак итеп. Хәзер менә. Ай, менә бит у. Анау. Менә бит сөйкемле кыз. Сөйкемле. Бирелеп мультфильм карап утыра. Мощный мультфильм бар анда. Фәнил, Ау, син бирәсеңме чираттагы сорауны? Мин Салаватка монда тамашачыларга игътибар итегез дип әйтмәкче идем. Салаватны сез бүген сакаллы килеш күрә аласыз. Ул концертларда Үстерәм ди. Мин әйтәм кирәкми дигән булам. Менә монда аның ак җирләре чыга башлады инде. Хәзер көтәбез салоннарның ачылганын теге уятыр өчен. Шеш тарашлар эшләмә аркасында гына үстерәдер ул бу сакалны. син нәрсәгә үстергә уйладың? Кырнасы килмиме, әллә инде бүтән сәбәпләр бар? Ну мине бит инде һәр кайберләре шейх дип атап йөриләр бит инде. Теге ир егетләр элек шулай әйтәләр, 40 яшькә хәтле җиткәч, аларны инде шейх дип әйтә башлар. Чөнки 40 яшьтән соң уже шундый бер осознанный шундый возраст инде ул теге тормышны инде аңлап, инде менә шундый бер возраст инде. Һәм инде элекке вакыттан 40 яшькә хәтле җиткән ир егетләрне шейх диләр. Хәтта безнең Вәли Гөлназ бит инде монда безнең ниләр күршеләр. Вот, Вәлинең телефонда минем исем язылган Салават шейх дип. Шуңа күрә мин әйтәм шейх формасында булыйм әле сакаллар үстерим әле. Аннан соң бер татар классигының бер әсәрендә дә бар бит ул. Менә урамнан кайткан вакытта капка төбендә 40 яшьлек бабайлар утыра иде дип бер әсәрдә бар бит. Шундый. Та инде Фәнил, син Салаватны бабай белән чагыштыра башладың әллә инде 40 яшьлек бабай дип. Чиранда исә шундай бер бар ул. Элек 40 яшьтә кешене бабай дип шутлаганнар уже. Хәтта Пушкинның әсәрләрендә бар ул. Зашел старик лет 40 дип язылган сүзләре бар. Хәзер гомер озынайды кешенең 40 яшьтә без егетләр генә әле. Шуны әйтәс килгән минемдә. Безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, минем умма булачак 60 яшькә хәтле, менә 60-70 яшькә хәтле яшәүче халык була. Шуңа күрә инде менә без инде 40 яшь яшәгән, хәзер инде бер 20-30 яшь яшәгән. Мин Гүзәлемгә сорау бирәс килгән. Мин ул сорауны әзерләп куйган идем инде. Гүзәлем ул бик Instagramда бик күп аккаунтлар алып бара. Үзенең аккаунтында аннан соң Гүзәлем платки, Гүзәлем Уфа шалы дигәннәр дә бар. Гүзәл, син аны бөтенсенә үзең алып барасың, әллә бер модераторың бармы? Ничек вакыт табасың бөтенсенә дә? Беләсеңме, Фәнил, барысында үзем алып барам. Ни өчендер ышанмыйм икенче кешегә, чөнки анда минем үз стилистикам бар. Ул менә яукарга килгәндә аерым бер стилистика инде, әйме? Анда вот кірсәң инде аңлап була инде ниндирәк стильдә алып барганны. Аннан соң менә бу җавап бирүләр, ни өчендер мин кайгырам һәрбер клиент өчен дөрес җавап бирделәр микән, матур җавап бирделәр микән дип инде. Шуның өчен кайгырып утырам. Инде үземнең биткә килгәндә шулай ук мин бүтән кешегә ышанмыйм. Менә ничек үзем ничек фикерлим, әйме? Шулай язам, теге постларны да инде, теге отзывлар булганда, мәсәлән, или нәрсәдер тәкъдим иткәндә, мәсәлән, бар бит инде шундый аккаунтлар, кайда кеше язып бирә аның өчен инде, артист өчен мәсәлән. Вот, миңа ничектер алай, ул үз фикерен әйтсә дә, ул кешегә инде, ул барыбер аны ничектер үзенә нитеп яза бит инде, үз ниләре белән, идеялары белән. Монда мин үземнең күңелемнән чыккан әйберләрне үзем язырга тырышам инде. Димәк, әйтәсең килә инде синең күңел халәтеңне бүтән кеше билә алмаячак. Хәзер бит инде күп кешеләрнең интернетта аккаунтларын карап та, аның бүген нинди кәеф икәнен белергә мөмкин, шулай бит? Шуңа күрә башка кеше алып барса инде, ул кәефне тота алмаска мөмкинсез. Шуны әйтәсең килгән. Әлбәттә, ул вакытны бик күп ала, ул Instagramның бер бите генә дә аңарга бик күп вакыт, аны менә шундый тонуста тотыр өчен, подписчикларга кызык булыр өчен, ниндидер шундый кызыклы нәрсәләр уйлап табырга кирәк, ниндидер видеолар, теге карасыннар өчен, ниндидер файдалы әйберләр эзлисең бит инде күрсәтергә, ниндидер. Аның өчен гел башын шәтеп тора кирәк инде. Шулай бит. Ул бер аерым бер эш дисәң дә була, Instagramны тоту. Гүзәлем, менә хәзерге көндә сезнең кибетләрегез ябылгандыр, эшләмидер инде, әйме? Онлайн рәвештә Instagram аша сез үзегезнең менә бу бизнесыгызны алып барасызмы? Дәвам итәме ул сезнең? Менә без аны бөтенләй туктатып торган идек. Менә бу доставкаларны туктатып торган идек. Без инде почта аша да җибәрәбез Россия буенча.
Аннан соң инде менә вакыт узгач, менә шу 2 атна узгач, инде хәзер бит инде уразалар да килә бит инде инде тиздән. Уже халык яза башлады, доставкалар бармы? Мин теге спрос булгач инде әлбәттә кешене чакыртып, ул безнең хәзер главный офиста Казанда шушы заявкаларны кабул итеп, аларга җибәреп бара инде. Аңлашылды. Ярар, без менә самоизоляция өйдә утыру темасына кире кайтыйк әле. Салават, Гүзәл, менә шушы өйдә утырган вакыт эчендә сез менә нинди озак вакытлар эшләнмәгән, һаман саен менә читкә куеп торган нинди зур эшләрегезне башкардыгыз, нинди яңа эшләр белән шөгыльләнәсез? Менә гомумән инде өйдә утырганда ул күп мөмкинлекләрне ача, менә безнең өчен. Әйтик, менә минем инде теге направлениеларда күп бит инде. Менә хәзер инде бүгенге көндә biz үзебезнең Умняшка журналы белән шөгыльләнәбез. Һәм инде без инде менә аны системага кертәбез, анда AMSRM һәм башкалар. Һәм безнең инде менә мин аларны бу журналларны монда алдым. Бу безнең гомумән инде Россиядә беренче шундый журнал с оживающими заданиями. Ягъни шуңарга телефонны куясың, мондагы заданиялар оживает. Мин аны хәзер продемонстрировать, но ул вакытны ала инде. Менә шуның белән теге әзрәк кенә тукталып торган яисә эшләнеп бетмәгән ниндидер эшләрне без оттачивать итеп инде хәзер бу эшне гомумән менә андый кризисный вакытта boş икенчеләй эшли башлый, һәм яңа мөмкинлекләр. Ничектер син үзеңне состояние комфорта чыгарасың, син аңлыйсың, булай өйдә утырып булмый, нәрсә беләндер шөгыльләнергә кирәк. Теге укылмаган китаплар булса, кемдер укый, кемдер аятлар ятлый, кемдер Коръәнне укый, кемдер нашы эшләмәгән эшләрен эшли башлый. Икенчеләй, мозг совершенно икенчеләй эшли башлый. Һәм инде теге без рәхәтләнеп, уңга хәтле җыклап, аннары теге иртә андый бер юк. Без иртә торабыз, эшли башлыйбыз һәм ничектер даже миңа калса мондый гади көннәргә караганда бүген теге эшләр күбрәк эшләнә, суманрак. Ну, энергиясе дә күбрәк китә, чөнки син белмәгән сфераларда погружаешься һәм эшлисең. Салават, менә сез бит үз йортыгыз белән торасыз, әйме? Менә мин нишләптер сине бер дә көрәк, тырма тотып ишек алдында эшләгәнеңне, бакчада эшләгәнеңне күз алдыма китерә алмыйм. Син мондый эшләрне башкарасыңмы соң? Мин бәләкәй чактан ук гомер буе инде әти мәктәптән соң ул без блок суктык. Дача дисеңме, гараж дисеңме? Инде мен әйтәм, ул әле беләсеңме, юк шунда шланг белән бер моторчик куярга әйбәт. Юк, без теге чиләк алып теге речка тегендә речка ерак теге үтә авыр шундый гел үлеп бетәсең, авыр әйбәт шул блок видеть не могу. Аннары яңгыр ява бит, яңгыр ява, эш булмый, блок сыгып булмый бит. Әти әйтә, сетка үрәбез. Аннары үчендер теге мин үзем коллекционер, мин теге СССР вакытындагы сәгатьләрне коллекционер итәм һәм теге итмәгән, бер дә килмәгән теге 79-78 шундый нидә. Ә минем ул вакытта әти белән әни алар бакча коллекционировать итте бугай. Безнең бөтен җирдә бакча. И безнең бакча без упакованы суган, онда кишер, бәрәңге, иченә ул бәрәңгенең яртысы. Аннары яз көнне без алар сатабыз. Мин шуңа күрә, мин эшләп үскән бала һәм мин просто уйлагандыр инде. Туйдым дисең. Эштән бер нәрсә дә эшләмим, кешедән эшләтәм. Ибер шундый бер кызык әйбер булды. Дачаны төзедек дә, әти булай тора да. Так, улым моны штукатурить итәргә кирәк. Огромный дач шул әйбәт. И мин суккан блок, кәкре-бөкре блок инде в общем. И аны штукатурить итәргә кирәк. Бер штукатуритен представляешь, бөтенләй теге өскә менеп бер үзем нитеп әти килде дә әйтә, та кыйгырак булды шул улым, давай төзәтергә кирәк. Ну, тагын бер тапкыр өстеннән. Мин ансында да ошамады һәм 3нче тапкыр просто уже идеально. Мин уже руку набил, мин һәрвачы профессиональный штукатурщик. Мине чакырсагыз, мин могу
Мен могу вообще бригадир. И шунда мен әтиге айтам. Мен айтам, әти, мен мында сонап шықтым, мен айтам, мында столько-то квадратных метров, былай рыночный цена, мен айтам, штукатурщикларның, мен айтам, квадратный метр, мен айтам, 200 рублей, но сен тігі туған баларақ, мен айтам, скидка, мен айтам, 100 сым болады, мен айтам, бір квадратный метр. Әти мен қарап қырды, айта, улым, ты мне должен денег за то, что я тебя научил, дейді. Салават, чистый үзеліне үткен екен бұл сенің болашақтағы қызметлер еме? Әмі ләкин міне бейт, қазір бүтінлей бұл кризислар башланып кетіп, яңа хөнәр керек була башласа, менә сине штукатур итеп чакырырга була икән. Да. Әгәр дә сәхнә тормышын бөтенләй дә озаккарак күчереп торырга туры килсә, Тик әйтеп бетермәде. Бүгенге көндә кем эшлисең? Хезмәтчеләр эшли, что ли, получается? Biz бакчада теге бакча эшләре безнең бит инде гомумән 5 сотыга тора безнең йорт. Һәм инде без теге бәрәңге утырту, суган утырту теге нәрсә дим инде. Бу җир, ну, не то что не предназначен, ну, җир утырт, бәрәңге утыртасын килә икән, син берәр теге ераграк бер 20 километр, 30 километр Казаннан бер авылдан алырга тиеш бит инде җирде. Бәрәңге мин утыртам теге, нитәм дисәң. Бу просто чәчәк утырту һәм башкалар. Безнең монда үсә башладылар, математика инде, подорожник үсә уже. Бакчада. Кагылмыйм. Но безнең машинада менә теге тәрәзәләр, зур тәрәзәләр намында. Мин менә бу чыгам да тәрәзәләрне ачам да, әйтәм монда мин бассейн ясыйм. Монда тегене ясыйм. Моны ясыйм дип хыялланып йөрим. Но хыяллансам да мин изучайтам һәм видеоларны карыйм, пока уйлаштырып йөрим инде. Әйе, менә самоизоляция озаккарак сузылмасын иде инде. Синең әле планнарың бик зурдан икән, алайса, хыялларың. Әлбәттә сузылмасын инде, чөнки мин әйтәм, менә шу самоизоляциядә син бит үзеңнең хатының белән, үзеңнең балаң белән менә 24 сәгать син аның белән. Син алардан әзрәк кенә ял итәм дип теге бер кая чыгып та китә алмыйсың. Әле без ярар иде, зур иде, менә кайберләре дип, общежитиеда яшиләр, бер бүлмәле квартирада яшиләр. Мин күз алдына китерәм, квартирада, бәлки квартирада аиләң белән утыру бик авыр. Булай кайбер чакта теге, кайбер чакта шундый ачу килә, шундый ачу килә. Ни просто уясың, не то что кемнәндер үзеңнән просто, ну, шундый депрессивный состояние кайбер чакта кирип китәсең дә, аннары опять шуны ачасың да, хыялланасың да. Тынычланасың Әзрәк. Әйе, менә без инде хәзер инде. Biz бит инде һәр чак менә үзебезнең тормышыбызны, иҗатыбызны күп чакта хәзер Instagramга куябыз. Шуңа да Салават Миңнеханов һәм Гүзәлин гаилә тормышының Instagram битендәге бер үзеген тәкъдим итүгә телевизор караучыларга. Бу видеодан без Гүзәлемне бик уңган хуҗабикә икәнен күрдек. Инде Илшат сиңа да шул ук сорауны бирәсе килә. Менә шушы самоизоляция вакытында нинди эшләр башкардың һәм нинди дә булса яңа һөнәр үзләштердеңме? Башкармаган, гомер тотып карамаган бер эшләдеңме? Әлбәттә, самоизоляция дигәч, менә минем нәрсәсе белән аерылам, квартирада торам, фатирда торам, тик үземнең йортым белән түгел. Әмма ләкин фатир зур булгач, безнең тоже 3 бүлмәле фатир, тем более минем 2 бала бит инде зурлар инде алар хәзер, һәрберсе үзенең эше белән мәшгуль. Без ярата башладык генуборг эшләргә. Инде балкон дисеңме, кладовка дисеңме, бөтен өсөн бушатып, кирәкмәгән ташлап, менә инде хәзер шундый нигә ашана башладым. Әгәр дә берәр әйбер белән 1 ел буе кулланмыйсың икән, димәк аны чыгарып ташларга кирәк. Мин бер көнне санадым, 12 тапкыр чүплеккә барып килдем. Һәм һәрбер әйберне илтеп ташлаганда
yurt jihazlarıma rəhmət benim evimni bizep turgan için, көңілге рәхәтлек беріп turgan için яңа әйберләргә урын бушатам дип чыгарып ташладым. Шыннан да шундый көңілге рәхәт булып китә икән. Менә теге аннары үзебез ниндидер урысча әйткәндә оправдание уйлап таба торган гадәт булган икән безнең. Вакыт юк, балалар белән аралашырга диядерик, хатын белән сөйләшеп утырырга вакыт юк диядерик. Менә кинәт вакыт күбәйде. Һәм шул бушлыкны тутырырга кирәк, бит. Һәм шул вакытта аңлыйсың, без элек ни өчен балалар белән нык аралашмаганбыз, үзебезгә урысча әйткәндә отмазку придумывали. Мин занят, эшем күп дип. Хәзер менә эш юк, балалар белән аралашырга үзеңне барыбер ничектер заставить итәргә кирәк. Чөнки ул өйрәнелгән шул кадәрле. Вакытым юк, үзләре макташсыннар диергә. Менә безгә ул ниндидер мәктәп барыбер, ниндидер опыт, тәҗрибә, үзебезнең гаиләбезне якынрак күрергә. Аннары шундый разницасы күрмәдегезме? Күп кеше маска киеп йөри башлады. Кешенең күзенә карыйсың. Кара, моның күзләре матур икән бит дип, шундый беренче тапкыр күрдем. Менә хәтта күршеләр үтеп китә, бит. Хатын-кызлар, иратлар, бите капланган, күзе күренә. Кара, моның күзләре зәңгәр икән, кара, моның күзләре яшел икән дип, шундый башка әйбергә игътибар итә башлый торган гадәт. Ниндидер психологик дөньяны башка төсләрдә күрә башлыйсың, барам дип кылар әлбәттә. Син хатын гаилә дигәч бер мәзәк исемә төште минем. Бу инде самоизоляцияга бәйле түгел. Менә бер ир ат әйтә икән, өйдә утта сүнгән, интернетта беткән дә бит инде хәзер бер нәрсә эшләргә, бер шөгыль эшләп булмый. Кич буе бу хәзер хатыны белән сөйләшеп утырганда әйтә икән, карале, минем хатын ничә вагына әйбәт икән. Кич буе сөйләшеп утыра алдым шуның белән дип әйтә ди. Шушының өчен белмәгәнмен икән хатынымның фикер йөртә белгәнен дип әйтә ди. Менә инде әйдәгез Илшат Вәлиевның да менә бу шушы самоизоляция, карантин вакытында 1 минутта тик тормаганын һәм ниләр белән шөгыльләнгәнен аның Instagram битендәге видеолар аша карап китик әле. Нәрсә икән инде анда? Карыйбыз хәзер әйе. Бераз гына сабыр итсәгез. Мин үзем белмим. Менә бу карантин вакытында мин 1 минут вакытымны да әрәм итмим. Әле нәрсә белән шөгыльләнәм дисезме? Хатын тәмле итеп бәлеш пешерә. Шуны көтеп утырам. Файдалы итеп үткәрегез заманыңызны. Менә бит Сорыйсы кирпит Илшаттан гаиләсе турында менә бу видеоны күргәч, гаиләсе турында бераз таныштырып китәргә, балалар зур дип әйттегез. Кемнәр алар, кыздар, малайлар, ничә яшь, гаиләдә? Минем улым Малик бар инде 8нче класста укый, кызым Камалия 7нче класста укый. Алар инде хәзер егет белән кыз булып үсеп җитеп киләләр. Үзләренең характерлары аларга теге хәзер үзенә күрә бер төрле подход кирәк, чөнки кайбер өлкәләрдә алар миннән акыллырак уже. Спорить итеп утырып булмай алар белән. Күбрәк аралашырга тырышабыз. Мин үзем дә, минем улым да спорт белән шөгыльләнәбез. Теге шаярып кына менә бу теге сугышкан мизгелләрне күргәнсез. Теге бәләк чактан бөтенебез карарга яратадык бит инде теге боевиклар, ниләр. Мин әйтәм, әйдә улым шаярып икәү самоизоляция вакытында мин әйтәм, кино төшерәбез теге. Экшн боевик төшерәбез. Әлбәттә теге ни инде шаярып кына Instagram, интернет өчен. Шулай аралашабыз, уйныйбыз, якынрак бер-беребезне беләбез. Яхшы якларын күрергә тырышабыз инде бу самоизоляцияны. Менә бит, димәк, изоляциянең бүгенге көндә һәммәбезгә дә үзенә күрә файдасы бар диергә телисез инде. Һәр нәрсәнең яхшы ягын табырга кирәк, әлбәттә. Аның начар ягы барыбер килеп төртелә. Яхшы ягын күрми калырга мөмкин. Илшатның карате белән шөгыльләнүен күргәч, без бит инде Илшат белән әллә кайчан таныш бит инде, ничә ел булды микән? Ничә елдан ул бит каратист Илшат. Инде мин хәтерлим, теге без музыка җисатлар белән бергә йөргәндә теге чыгып китәбез бер айга автобуста. Илшат инде һәрвакыт шундай, әйдә карате. Уйлар күрсәтеп. Хәзер дә теге коллегалар белән күрешкәндә
Илшатны искә төшергәч, мин анда сразу бер карате белән күз алдына китерәм. Мин Салаватны искә төшергәндә, Салават, мин сине искә төшергәндә, гел искә төшә синең теге 2004-2003 елларда син шундый гламурный, менә бүген специально әзерләп куйдым. Син шундырак эшләпә киярдең дә теге. Дип җырлый. What up дип җырлый. Гел шундый шагын белән әлеге шагыны чагыштырам да, ничек син үзгәрдең? Әлбәттә, нидер яктан яхшы якка үзгәрдең. Ә шулай да теге яшь чактагы шагың, кызык шагың шулай ук сагындырып искә алдыра. Шундый позитивный булып кал. Рәхмәт, рәхмәт. Инде җәмәгать хөрмәтле кунакларыбыз, менә әлбәттә без бит инде иҗат кешеләре бу үз изоляция вакыты башланганнан соң бит инде бернинди чыгышлар да калмады. Шуңа күрә инде өйдә утырганда менә сез сәхнәне, тамашачыларны сагынасызмы? Шушы менә иҗат белән сезнең эшләвегез хәзер ничек тә булса дәвам итәме? Депрессияларга бирелмәдегезме? Гүзәлем, менә әлбәттә инде сез соңгы арада бик эшләмисез дә бугай, Салават Гүзәлем, чөнки бәбиегез кечкенә дигәндәй, шулай да менә сезнең хәзерге көндә шушы иҗат ягыннан нинди дә булса үзгәрешләрегез бармы? Без инде гастрольләрне туктатып торган идек, инде менә 2 ел булды. Башта мин йөкле идем бит, инде йөрмәдек, аннан соң бәби тугач инде шулай ук йөрмәскә булдык, чөнки әле ул бәләкәй, авыр булыр дип инде. Ләкин аңа да карамастан без менә шушы көннәрдә дисәк инде, үз изоляция вакытында безнең иҗат әле шундый кайный торган чагы, чөнки без өр-яңа клип төшергән идек, яңа җыр да яздырган идек. Айдар Тимербаевның җыры ул. Шуңарга бик кызыклы клип төшердек. Хәзерге вакытта аның монтажы бара инде. Без әзерлибез, менә ала бирсә инде безнең тамашачыларыбыз аны бөтен музыкаль каналларда күрерләр дип ышанабыз инде. Аның алдында инде без теге космос турында күргән идегезме? Космос. Шултыра сорамакчы. Шуны төшердек һәм инде теге иҗат ничектер теге туктап тордык диярлек түгел, теге без концерт белән төшерү ясамыйбыз, чыкмыйбыз, ләкин менә шу иҗатны туктатмадык һәм инде актив рәвештә эшлибез. Әйдә менә шу клипка килгәндә инде космосны да һәм инде менә шу җаным җанашы дигән клипны без аны безгә безнең Татарстан егетебез эшли, ул инде теге спецэффектлар ясый торган егет. Тайна печати дракона фильмында нашы спецэффектларны ясаган егет нәкъ менә шул безгә клипны ясый инде в общем. Без анда водопадлардан менә самоизоляция вакытында сез менә хәзер ниндирәк процесс хәзер? Хәзер клипларны карыйсыз бит. Клипның эшләнү процессына барасыз. Монтаж белән мәшгуль. Репетировать итәбез инде бездә. Сездә җырлаучы кызлар бар бит хәзер, кечкенә кыз. Хәзер менә монда фильмларны куям да. Репетировать иткән булабыз инде, Мәдинә дә безнең белән җырлаган була шунда. Ләкин әле менә күбесе бит инде күп артистлар безнең онлайн концерт куялар хәзер туры эфирларда. Без әле аны эшләмәдек, белмим, Салаваттың. Мин 6 тапкыр куйдым буга инде, 7 тапкыр куйдым буга инде. Син Илшат, да? Мен 2 көн сайын куеп бардым. Менә шушы коронавирус буенча карантин игълан ителү белән, самоизоляция игълан ителү белән 2 көн сайын сәгать ярымлык, 1 сәгатьлек концерт куеп бардым Инстаграмда һәм Фейсбукта. Илшат, син менә моны нинди максаттан чыгып эшлисең соң менә бу онлайн концертларыңны, онлайн аралашуны? Максаты нидә моның? Син Максаты нидә? Максаты моның бик киң. Беренчедән, үзебезнең менә әле Салаватта Гүзәлем дә әйтеп киттеләр. Өйдә барыбер ниндидер бер депрессивный состояниегә кирмәс өчен мин менә монда килеп, тамашачы белән рәхәтләнеп аралашып, алар шундый бик актив нигә элемтәгән чыгалар, комментарийлар язалар, сорауларын сорыйлар. Хәтта ниндидер җырны җырла әле, теге җырны җырла әле, бу җырны җырла әле дип мин аларны киләсе эфирда алар сораган җырлардан плейлист төзеп шулай концертлар эшлим. Беренчедән үземә ниндидер разгрузка. Икенчедән әлбәттә инде менә бик күп кеше, гади кеше, артист түгел кеше өендә бик буйгып ята. Телевизордан аларның башыннан инде генә кара информация сеңдермәйләр. Ул шул хәтле стрессовая депрессиягә бирелә. Безнең бүгенге көндә онлайн концерт эшләүләребез бик изге, бик кирәкле эш дип уйлыйм мин. Чөнки кешенең күңелен күтәрергә кирәк ничек булса да. Үземә дә рәхәт итәргә дә кирәк. Ярар, Илшат бик яхшы. Менә син бит инде үзеңнең җырларыңны соңгы арада бик күп үзең хәтта менә шул Инстаграм өчен генә яздырып та эфирга куйгалыйсың. Әйдә, синең берәр җырыңны без дә менә телевизор караучыларга тәкъдим итик әле.
Егетләр әзер булса, хәзер Илшат Вәлиев башкаруында җыр тәкъдим итәбез. Базына титеп карыйм, ничек килеп чыгыр, рәхәтләнеп тыңлагыз, хушлашырга ашыкма. Илфат, син минем белән дип күз алдына китереп җырлыйм, яме? Синең баян яңгыры. Хушлаштым да китеп бардым, аерылышу ağır bit, күзләреңнең нурын йөрәгемә салыйм, туктар устым, сабырым. Күзләреңнең нурын йөрәгемә салыйм, туктар устым, сабырым. Сәлам устым. Афарин Илшат, менә мин алкышлаганда бөтен телевизор Рәхмәт. караучыларда кушылып кул чапканнар дип өметләнәбез. Менә син Бу фақат минем туры эфирларымның берсе. Рәхмәт. Лучше. Салават. Салават. Син бит әле менә безнең җырчы гына түгел, көчле режиссер гына түгел. Әлбәттә синең клипларың, менә син төшергән клиплар ул бөтен татар эстрадасында эшләүче һәрбер артист өчен үрнәк булырлык. Син әле уен коралларында да уйный беләсең бит, әйме? Менә Курайда уйнаганыңны беләбез бит синең. Бармы ул Курайың синең яныңдамы? Курай бар. Әйе, без аны әзерләп куйдык. Хәтта ул теге репетировать итте инде, әзерләнде эфирга. Вдруг сорарлар димәйме? Курайда уйнарга дип. Без хәтта локация әзерләп куйдык, әзрәк тамашачыга кызыграк булсын дип. Күченәсезме хәзер? Ниде баскыч кырында матур бит. Давай. Әйдә күченегез. Сез Басып уйнарга уңайлырак бит хәзер. Сез күченгән арада, менә мин бүген көндез генә шушы бүгенге көн темасына кагылышлы бер кичкенә генә шаян шигырь язып аттым. Шуны укып китсәм ярыймы? Ярый. Ярыймы? Бу атала Бәдрәф кыягазына мәдхия дип. Минем шундый бу анекдот шәпләйди. Шулай ни? Укыйм инде ярыймы? Моңарчы мин берәүгә дә кирәк булмадым. Сөртеп кенә ташладылар, сөю тоймадым. Ниһаять, минем якка да кояш елмайды. Мине сатып алырга дип шират җыелды. Йылдызлы сәгатем җитте. Дуслар, туганнар, күпме видеода минем баша лайк җыйганнар. Киләчәктә белерсез дим минем кадерне. Туалет кыягазы дип кенә кимсетмәссез мине. Менә шундыйрак шигырь. Актуаль шигырь бу. Әйе. Инде хәзер Жванецкий форматындагы ни. әйе, усалрак булганмын инде, усалрак. Тонкий. Тонкий намек белән әйе. Да. Димәк, хәзер безнең сәхнәдә импровизационный сәхнәдә ватыйк инде. Салават Миңнеханов. Гүзәлем юк бит анда, әйме? Итә.
Афәрин. Рәхмәт, Салават. Искиткеч матур уйныйсың. Инде Фәнил, синең сорауны да тыңлыйбыз. Бер сорау әзерләгән инде мин. Менә унутып җибәрдем мен. Әгәр дә син торып торсаң, мин дәвам итәргә мөмкин. Безнең әлбәттә тамашачыларыбыз менә сезнең җырлаганыгызны, сәхнәдә чыгыш ясаганыгызны яраталар, сезнең иҗат кешеләре буларак бит инде якын итәләр. Шуңа күрә хәзерге моментта без әйдәгез сорауларны кырыйгарак куеп торыйк та, Илшат Вәлиев башкарында ул менә әйтеп үткән иде эфир башланыр алдыннан бер сюрприз әзерләдем дип, шуны бәлки тәкъдим итәрбез безнең телевизор караучыларга. Гомумән алганда, теге ярыша башласаң Салават белән минем курайлар күбрәк. Әйе. Ул курайда уйнагач, мин курайда уйнап тормыйм инде бүген. Тагын нинди уен бар? Монда кырыйда бер матур гына баян бар минем борынгы. Ней? Бая эфирга әзерләнгәндә тиз генә бер токмак чистушка язырга булдым. Шушы самоизоляция көннәрендә күңелне ачырга була. Әллә яңа көйләр уйлап чыгармадым. Нишәрләр җырлый торган теге көй бар бит әле кыска. Шул көйгә җырлап карыйм. Булса инде туры китереп, мин теге профессионал баянчы түгел. Шунда сукалым инде бераз. Ничек ишетелер? Әйдә. Әллә нинди заман килде, борчылам иртән иртү. Борчылам иртән иртү. Телевизор иде торды, шулай ди хәтта үтү. Тәрәзәдән тышка карап чыкмыйча гүләйт итәм. Чыкмыйча гүләйт итәм. Hava dilini açıp yalan, aşıp işem yalıyım. Çıktım durup min balkonga, şista hava soğuklarga. Şista hava soğuklarga. Elde yarı kürşeler var, Wi-Fi'ların oralarga. Ey şu kınmış bayan kilidi şuşu eşek virüs. Şuşu eşek virüs. Yazlar ülkenin kütmesin tizrek besne uğrap olur. Şəp bulğan bu. Bik şəp bulğan bu. Sayarıp bana. Салават гүзәлем, сезнең дә җырларга теләгегез булса, рәхәтләнеп безнең эфир вакыты җитәрлек. Mana söndürüp durarız mı? Yok, zачем? Söndürsem Medine җырлый башлый. Давай, индивидуальность. Бүләк итәм, Да. Язлар бүләк итәм әлесен. Язлар. Әйдәгез, киттек. Да. Әйе. Давай. Бер, ике, өч. Язлар бүләк итәм әле сиңа, ташулары юсын һәр сәтен. Дөнья матур аңлый, алсаң иде, яшәүгәмен һәм дә бәхетсен. Бүләк итәм күңел кояшымнан, бүләк итәм җаным җылысын, бүләк итәм назларымны күршем, сөюемнең ихлас ылысын. Бүләк итәм күңел кояшымнан, бүләк итәм җаным җылысын, бүләк итәм назларымны күршем, сөюемнең ихлас ылысын. Ай, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Инде хәзер мин бер традицион сорау бирәсем килә. Бу көннәрдә без инде Instagramны карасагыз, һәр кеше дә бер-берсенә бу сорауны бирә. Җаваплар алына. Менә шушы карантин беткәч, иң беренче кая барасыз дигән сорау бу. Иң беренче нәрсә эшләйсез? Нәрсә эшләйсез? Бу үзең теләп идә тору беткәч. Илшат Вәлиевтән башлыйк. Ну, нәрсә дип әйтте, мин үзем бик теге бераз революцион кеше бит инде. Мин балай да бик куркып тормыйм, урманга йөгерергә дә чыгам, һавага да чыгам. Тик әлбәттә гаилә белән бергә чыгып булмый.
Oila bilen birge çıkıp bulmayayım. Min tege yakın tirede iqrıyımdağına bu tabay üzerine kerekli bilen kübrek min çıkam magazinga barıp kilirge manda şüp taşlarga mı yeyse benim iqrıyımdağına urman şunda çıkıp tizgine hava sulap yürüp kirgeme. Mine indi elbette eğer de bu karantinler bitse en zor tilegim bütün oila bilen birge hayatta tabiat kuşağına çıkıp motor ittirip hava sulap temli belki şaşlıklar pişirip bir tabiatta yol edesin bile. Benim birinci tilegim şol diye olayım. Самоизоляцияга битүгә иң беренче көннүк шулай шашлык ясарга чыгып китәсез сез димәк, әйме? Салават гүзәлем. Bütün kazançlar çıkar indi. Әйе. Кем белә, төрле фикерләр бик күп. Салават гүзәлем, сезнең ничек анда планнарыгыз? Безнең инде иң беренче ул үзебезнең бизнестагы эшләрне эшләп бетерәбез дә шәһәрдә инде, шәһәр буенча. Аннан соң кайтабыз авылга мунча керергә наконец-то. Сезнең мунча юк әле. Юк әле мунча юк. Димәк, сез иң беренче шитеп мунча керәчәксез инде. Шәп. Әйе. Шәп фикерләр, шәп планнар, бу планнар тиздән тормышка ашырга язсын. Һәм инде фәнни ләгәрдә синең сорауларың калмаса, без менә бүгенге аралашуны төгәлләрбез. Мин инде түгәрәкләп Баян белән без менә телевизор караучыларга позитив бүләк итсәк, Баян уйнап бик күңелле булыр иде дигән фикердә. Сез ничек дисез, Илшат? Мин уйныйммы? Мин уйныйм, сәм үзем уйнарым да. Үзем мин уйнадым уйныйм. Кубань гармонында уйный беләм. Әү? Иң позитив bir көйне уйна да рәхәтләндереп. Шуңа бөтенебез туры киләме, туры килмәме кушылып җырлыйбыз. Мусына әзер түгелем бит. Мусына әзер түгелем. Импровизация. Әзерләнми генә уйна әле менә берәр матур көйне. Җомган уйна. Ау. Җомган уйна. Иртәгә җомга. Иртәгә җомга ие. Җомганы. Юк инде бераз теге мәхәббәт турында булсын. İlşat, sen uynauından toxtama, yarıyma? İlşat, sen uynauından toxtama, yarıyma? Gül uynap turaylı mümkün bulsa. Hem менә шушы матур гармон, баян көйне biz тамашачылар белән саубуллашыр идек. Уйнап тур, ярыймы? Экраннан ясанда була Салават, гүзәлем, менә сезнең тамашачыларга, телевизор караучыларга әйтергә теләкләрегез булса, әйтеп үтәргә мөмкин? Biz endi albatta barısına da tizimlik tileymiz. Sağ selamet olunuz, özünüzü, yakınlarınızı saqlayınız. İyide oturunuz, biz de iyide oturunuz. Рәхмәт. Әйе. Шығар біз барыбызда шулай ук концертlarda күрешербез. Bir-birimizga qonaqqa erishirmiz, munchalar kirga yerimiz aytganlarga. Шуңа күрә әзгенә инде түземлек. Һәм мин әйтеп китәсем килә, мин бик шат безнең татар дөньясында шушындый яңа музыкаль телеканал ачылу бик зур эш. Ул телеканал ачу бик авыр әйбер һәм сез молодцы шушындый әйбер эшләгәнегез өчен һәм инде безне шушы тапшыруыгызның иң беренче кунаклар рәтеннән безне чакырганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Салават, сезгә инде безнең тагын без телеканалына зур уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Илшат. Әйе, без бит инде күптәннән сезнең белән хезмәттәшлек итәбез. Салават Мәйдан телеканалында эшләгән чакта да сез бит инде безнең тапшырулар эшләдегез. Гомумән, Салават, син бит инде бик күп идеялар тулы кеше. Ярар, монысы аерым сөйләшергә кирәк бу хакта. Инде менә безнең киләсе тапшыруыбыз ул булачак 2нче атнада дүшәмбе, шулай кичке сәгать 7дә. Һәм бу тапшыруны безнең Фәнил Ваккасов алып барачак. Төп алып баручылар ачак. Әйе. Biz урыннарны алышачакбыз. Айгөл белән. Айгөл, син диңгезгә китәсең, что ли? Бит китәсең диңгезгә. Айгөл самоизоляция бетүгә Төркиягә күченәчәк.
Ол сондай планнары. Әйе. Алла бирса, бүтән планнар тормышка ашсын. Безнең алдағы атнадагы тапшырубыз кунаклары кемнәр буласы, Фәнил, билгеле түгелме әле? Мин әлегә сөйләшүләр алып барам. Инде ул анонсларда бөтенесендә Алла бирса, иртәгә төгәл билгеле була инде кемнәр буласы. Димәк, менә безнең киләсе тапшырубызда көтеп алыгыз, карагыз. Ул шулай булачак безнең дүшәмбе көнне кичке сәгать 7-дә. Менә бүгенге көнгә эфирны без иртәгә берсе көнгә без телеканалындан кабатлап та бирәчәкбез әле. Һәм шулай ук безнең тапшыруларны YouTube каналыбызда һәм инде без ТВ сайтында карый аласыз. Сезгә Илшат, Салават, Гүзәлем, бик зур рәхмәт әйтеп, бүгенгә сау булашабыз. Идә булыйк, идә булыйк. Сау булыгыз, исән булыгыз. Матур кишләр барыгызга да исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Без идә сабыр булыйк, идә булыйк.